Чираттагы кытлау сәламен без Ульяновск өлкәсе Радищева бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Богданова Гөлфия Равил кызы каршылый. Шушы матур гомер тантанасы белән ихластан аны апасы Дания, җизнәсе Шәүкәт, племянницасы Гөлнара, тормыш иптәше Рамил, кызлары Карина, племяннигы Марат кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан сеңелем, апабыз 1964 елның салкын гыйнвар аенда Николаевка районы Әхмәтле авылында Сайфулловлар гаиләсендә икенче кызлары булып дөньяга аваз салган иде. Иң сөекле сеңелем белән безне бик нык куан туганлык җепләре бәйли. Ул балачактан ук минем өчен бик кадерле кешем булып үсте. Апа-сеңел арасында булган аңлатып бетермәслек бәйләнеш бар. Шуңададыр, бүген үзебез олыгайсак та, минем өчен ул һаман кечкенә сеңелем генә. Башлап мәктәпне уңышлы тәмамлады. Аннары аның киң күңеле, җылы йөрәге аның балалар белән эшләү һөнәрен сайлады. Ул тәрбиячегә укып, бар гомерен балалар бакчасында эшләүгә багышлады. Гомер барышында ул тугрылыклы хатын да, яратылган, хөрмәт ителгән ана да була алды. Ике татлы җимешләрен, кызларын тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Миңа карата ул бик җылы күңелле кардәш. Гел апам дип кенә эндәшеп, хөрмәтләп яши. Җырларда җырланганча, һәр чәчәкнең үз төсе бар, һәр чәчәкнең үз исе. Туганлыкта, бергәлектә туганлыкларның көче. Әйе, ел арасы да, юл ераклыгы да үз туганыңның якынлыгын йөрәк белән тоярга һич мәшәкатьләми. Ул сүз белән әйтеп, аңлатып бетерә алмаслык мөгъҗиза, туганлык хиссе. Ул барыбызга да, кайгыда да, шатлыкта да сердәшче, киңәшче, ярдәм итүче дә була. Ансыз бер бәйрәме бездә узмый. Алда да шундый ук күркәм гомер кичерергә язсынанарга. Тормыш иптәше белән тигезлектә, бала, аныклар бәхетенә куанып, 100гә кадәр яшәсеннәр. Акчаң бетеп хәлең китсә, дуслар яннан юк була. Андый чакта янәшәңдә тик туган гына кала. Җидиятны көнләштереп, яшигәле туганым. Иңгәңне куеп һәр чак иң кадерле булганым. Бай яшәмәсә дә туган, ярдәмгә кулын суза. Авыр булган чакларыңны ул синең белән уза. Без бер нәсел балалары, булсын уебыз уртак, матур, бәхетле яшәрбез бердәм һәм бергә булсак. Кытлы булсын туган көнең, бәхетләрең агылсын. Булган бөтен кайгы-хәсрәт барысы артта калсын. Хөрмәтле Гөлфия Равиловна, якыннарыгыз юллаган матур теләкләр җырга үрелә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Без бер тамыр бит, без бер нәсел, бер җеп безне бәйләгән. Киләчәге бездә булсын иде, шигелгәндәй сыман сәйләнгән. Апа-сеңел бер тамыр, бер агачның ике җимеше. Яшә апамыз ак яшә, бәхетләргә ирешеп. Апа-сеңел бер тамыр, бер агачның ике җимеше. Яшә апамыз ак яшә, бәхетләргә ирешеп. Туганлыкта икән улы бәхет, еллар үткәч аңлыйсың. Туганыңнан якын кешене дөньялыкта таба алмыйсың. Апа-сеңел бер тамыр, бер агачның ике җимеше. Яшә апамыз ак яшә, бәхетләргә ирешеп. Апа-сеңел бер тамыр, бер агачның ике
Yüknің ауырлығы сезілмей Екеу бірге көтерсең Дүния матур тұрмыш güzel ул Татулықта ғұмыр ителсең Апа-сіңіл бір тамыр Бір ағашның екі жеміші Яша апам ұзақ яша Бәхетләргә ирешеп Апа-сіңіл бір тамыр Бір ағашның екі жеміші Яша апам ұзақ яша Бәхетләргә ирешеп Яша апам ұзақ яша Бәхетләргә ирешеп